Исәнмесез, эфирдә яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Ветераннар өчен госпиталь янындагы корабль рәвешендәге инсталляциядә җилкәннәр юкка чыккан, корабль белән нәрсә булган? Алда кыш активистлар йон оек башлар бәйли башладылар. Чолылар мобилизацияләнгәннәргә актив ярдәм итә. 50дән артык чара үткәрү планлаштырыла. Чолда өлкәннәр декадасы старт алды. Йорчолда ветераннар өчен госпиталь янындагы корабль рәвешендәге инсталляциядә җилкәннәр юкка чыккан. Шәһәр халкы югалуның сәбәбен вандаллар дип фаразлый. Хәзер Тукыма урынында баулар гына калган. Корабль белән нәрсә булган? Озилә Шаймөхәмәтова сюжетында. Кариб диңгезе пиратлары суднысын хәтерләткән караптан кайчандыр җилкәннәр җилферде иде. Хәзер алар юк. Тукымадан кызганычка каршы берни дә калмаган. Карап рәвешендәге инсталляция сугыш ветераннары госпитале янында урнаштырылган. Бу урында башка корылмалар да бар. Тик нәкъ менә карап балаларны һәм яшүсмерләрне һәрвакыт җәлеп итә ди чалылылар. Еш кыналар шул карап өстенә менеп йөри. Шәһәрдәшләр җилкәннәрнең юкка чыгуын вандаллар аркасында дип фаразлый. Ну это опять какие-то вот бездельники, вот которые ходят, вот что-то рушат все. У нас полиции нету вот. Вечером, вот, когда они это все вечером делают. Просто каждый раз, вот, получается, там, не знаю, в начале весны там, или в конце осени снимают, а потом через какое-то время опять вешают. Баксаң, шалылыларга борчылырга кирәкми икән. Җилкәннәрне махсус алып куйганнар. Бу ел сайын шулай эшләнә. Данные паруса ежегодно снимали в октябре, на зимний период, весной они будут восстановлены. Әгәр шалылылар вандаллардан зыян күргән объектларны күрсә, аларга район администрациясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Видеоларны һәм фотоларны да беркетү киңәш ителә. Озилә Шаймөхәмәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp башада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Шоулар мобилизацияләннәргә актив ярдәм итә. Алда кыш һәм активистлар йон оек башлар бәйли башладылар. Волонтерлар арасында Инҗи Гарифуллина һәм Светлана Карпова да бар. Беренче заказларны алар Белгород өлкәсендә госпитальгә җибәргә планлаштыралар. Хәзер шолылар йон белән ярдәм итүне сорый. Төгәлрәк безнең сюжетта. Кто чем может помочь? Кто-то вязанием, кто может финансово помочь, мы им тоже рады будем. Инҗи Гарифуллина сүзләренә караганда, ул солдатларга бик ярдәм итәргә теләгән. Ләкин ничек икәнен белмәдем ди ул. Шуннан соң чаллылы алар өчен оек башлар бәйләргә була. Бер парга якынча 4 көн китә ди Инҗи ханым. Ире үлчәм белән ялгышмас өчен модель сыйфатында чыгыш ясый. Ләкин бер үзенә зур партияны бәйләү кыен. Шуңа күрә ул ярдәмчеләр эзли башлаган. Алга таба инде бәйләүне калдырмыйбыз, ташламыйбыз дигәндәй. Алга таба менә яңадан бит инде менә мобилизованный егетләребез китте. Аларга да барып җитер безнең эшләребез дип өметләнәбез инде. Бу эштә тәҗрибә мәҗбүри түгел, диләр волонтерлар. Иң мөһиме ярдәм итү теләге. Алар бәйләргә өйрәтергә әзер. Бүгенге көндә активистлар инде 30лап пар йон чүәкләр һәм оек башлар әзерләгән. Якын көннәрдә сонны 50гә кадәр җиткерергә өметләнәләр. Планируем дальше вязать снуды, шапки. Кто-то вяжет жилеты. Есть девочки, которые вяжут сами. Есть девочки, которые приносят пряжу. Есть, которые пересылают деньги, и мы на эти деньги покупаем пряжу. На одну пару носок уходит в среднем 2-3 дня, и пряжа уходит 1,5 мотка. Пряжа сейчас дорогая, и, скорее всего, цена поднимется. Поэтому будем очень рады, если кто-то нам сможет помочь. 3 көн эчендә шалыларга ярдәм итәргә 300гә якын кеше теләк белдергән. Хәзер аларга йон кирәк. Бәйләнгән носкиларның беренче партиясын активистлар Белгород өлкәсендә госпитальгә тапшырырга планлаштыралар. Ә хәрбиләр һәм табибларга аякларына җылы булу белән бергә күңелләренә дә җылылык өстәлсен өчен һәр бәйләнгән әйбергә конфетлар һәм хатлар куялар. Резида Шаймарданова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Шолда өлкәннәр декадасы старт олды. 1 октябрда халыкара өлкәннәр көне билгеләп үтелгән. Автошәһәрдә 50-дән артык зур чара үткәрү планлаштырыла. Бу хакта башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Рамил Халимов хәбәр итте. Өлкәннәр өчен ниләр оештырылуы турында җентекләп Президент Шаймарданова сөйләячәк. Бала чагында Анна Гилметдинова җырларга яраткан. Шуңа күрә ул Алабуга мәдәни агарту училищесына укырга керә. Аны бетергәч, хор коллективлары җитәкчесе була. Ул оештырган вокаль төркемнәр бер генә булмый. Анна Максимовна белдергәнчә, ул якыннары һәм аның тирә юнендәге кешеләр ярдәме белән генә уңышларга ирешә. Беренчедән мин рәхмәтле үземнең әниемә. Ул җырны сөяргә өйрәтте. Аңлатты. Анна Максимовна әлегә кадәр иҗат белән шөгыльләнүен дәвам итә. Быел лира музыкаль шигъри төркемендә катнаша. Ул тернәкләндерү үзәкләренә концертлар белән килә. Анна Гилметдинова шулай ук Сукырлар җәмгыятен җитәкли. Анда 5 октябрьдә өлкән яшьтәге кешеләргә багышланган концерт булачак. Гомумән ярчалы буенча 50-дән артык зур чара үткәрү планлаштыра. Концертные программы пройдут во всех районах с 29 сентября по 6 октября. Городское мероприятие состоится 4 октября в 15 часов в ДК «Энергетик». Большое количество мероприятий для людей серебряного возраста пройдет в учреждениях образования. Шулай ук шәһәр предприятиеләрендә, мәдәният һәм спорт социаль яклау учреждениеләрендә дә өлкәннәр көненә багышланган чаралар оештырылачак. Резида Шаймарданова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Өлкән буыны кутлауга яшь чалылар да кушылды. Балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр, тәрбиячеләр белән бергә пакетларда яңа пешкән икмәк тапшырдылар. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, аны сабыйлар мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе хезмәткәрләре белән бергә пешергәннәр. Тылра хәбәрчебез материалында. Ой, спасибо. Ты что, мне хлеб, что ли? Да. Ой, спасибо. Иң кечкенәләрдән менә шундый зур игътибар. Әлегә акция инде күркәм традициягә әверелде. Шәхси балалар бакчасы балалары икмәк пешерә. Шуннан соң шәһәр урамнарына чыгып, әби бабайларны сыйлыйлар. Бу хәйрия чарасы гына түгел, тәрбияви дип тә билгеләп үтә балалар бакчасы мөдире Альбина Галиуллина. Чтобы они чувствовали, что о них заботятся, что их любят, что их чтут. И тем самым мы прививаем это для наших деток, которые ходят в наши детские сады, потому что все воспитание идет с детского сада. Өлкәннәр уңайсызланып кала, ләкин мондый игътибар аларга бик ошый. Бу алар өчен чын мәгънәсендә сюрприз. Я вам сказал бы, такие акции бы каждый день были бы. Очень приятно, что все-таки заботятся о старшем поколении. Это очень приятно. Благодарна, конечно, что нас не забывают в такой... Хотя бы один раз в год нас не забывают. Спасибо большое. Балалар урамга ярдәмсез чыга алмаган әбиләр турында да онытмадылар. Аларга балалар үзләре киләләр һәм камыр ризыклары белән сыйлыйлар. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. «Синий трактор едет к вам». Музыкальная интерактивная сказка. Максимум игр под любимые песни «Синего трактора». 4 октября. ДК КамАЗ. Требуются уборщики и дворники. Зарплата 66 тысяч рублей. Телефон 8 916 598 64 90. 16 октября. Концертный зал Сары Садыковой. Гитарист-виртуоз Дидюля. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. 21 октября. Органный зал. Финалисты телепроекта «Голос» Эмиль Кадыров, Алла Рид и Шарип Умханов в вокально-театральном проекте «Голоса Градского».